Чираттагы кытлау хатыбыз Новоспасск бистәсенә аша. Бүген ир-ат өчен мөһим юбилейын якташыбыз, Яңа Терешка авылында туып үскән милләттәшебез Махмуд Абдулхакович Умяров каршылый. Аны 60 яшьлек туган көне белән яраткан хатыны Фәүзия, кызы Фәния, кияве Евгений, оныклары Саша һәм Лёша, улы Марсик, килене Регина һәм оныгы Адель котлыйлар. Бердән-бере йөрәгемнән ташып чыккан хисләр таң җилләре аша 60 яшың тулган көндә сиңа котлау булып барып ирешсен. Син булдыклы ир, балаларыбыз өчен кайгыртучан әти, барлык туганнарың, дусларың өчен төпле киңәшче. Безнең кадерле әткәебез тормыш юлын, хезмәтен гади авыл баласы буларак машина йөртүче шофер булып эшләүдән башлый. Аның үткенлеге, зирәклеге аркасында безнең гаилә гомердә дә юклык күрмәде. Киресенчә, әтиебез безнең балачакны серле әкият итә алды. Бүген ул әкренләп малтабар булып эшләп килә. Тынгы белмәгән йөрәгендә аның урын сөекле хатынына да, без балаларына да һәм үлеп яраткан оныкларына да җитә. Якыныбыз безнең. Бүген синең матур юбилеең. Рөхсәт ит сине бу тантанаң белән котлап, олы бәхетләр алда татуыңны теләргә. Әниебез белән бер-берегезгә терәк һәм кирәк булып, алда да гомер итегез. Ә без, балаларыгыз үз чиратыбызда кызыллык йөзегезгә китермичә, бары шатландырып, яшәргә тырышырбыз. 60 тулды диеп бераз төштеме күңелләрең? Шатлыктанмы, әллә инде моңсу булган күзләрең? Картаям дип уйлыйсыңмы? Ташла бу уйларыңны. Авырлыклар кирәк алса, сүз безгә кулларыңны. Балаларың үсеп җиткән, бабай диләр оныклар. Шушы бәхет түгелмени? Калган мәшәкать юклар. Гел синең башлаган эшең үрелсен күккә генә. Ышанып яшә гомердә, бары тик безгә генә. Хөрмәтле Махмуд Абдулхакович, якыннарыгызның теләкләре тормышка ашсын иде. Бәйрәм көне генә түгел, бар гомерегездә бәхет, шатлыкта үтсен. Ә алдагы җырыбыз сезнең 60 яшьлек юбилеегыз көнен тагын да матурлап җибәрсен иде. Каралы бабакай, бигрәк мин сиңа ошаганмын икән. Синме? Миңамы? Эй, Азат, Азат. Беләсеңме, без яшь чакта бит дөньяның астын өскә китереп яши торган идек. Күпме кызның башын әйләндердек, күпмесе безнең арттан үзе йөрде. Эх, яшьлек, яшьлек. Яшьлек бит ул бер генә. Мәхәббәттән янып килdik, эзлеп ярларını сөйдек. Яшь чагында барда матур сайланып тормый идек. Hey, яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгеле генә. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгеле генә. Яшьлек гомере кыска икән, сизми калдым үткәнен. Онтылмый тәүге ярымны төннәр буе көткәнен. Hey, яшьлек
Яшьлеге бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Күрми калдым, белми калдым яшьлегемнең узганын. Үткәннәрне хәтерләтә бары моңлы җырларым. Hey, яшьлеге бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлеге бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлеге бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Хоп, hey! Яшьлеге бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Tatlы mizgelegene. Күңелләрендә булган иң якты хисләрне һәм бәйрәм теләкләрен, кадерле энеләре, абылары һәм кодаларына, сезгә, хөрмәтле Махмуд Абдулхакович, кодагыйларыгыз, сеңелегез Рушания, апаларыгыз Фәрдәнә һәм Марифә ирештерәләр. Алар сезне олы җанлы, ышанычлы, нинди генә катлаулы хәлне дә акыллы итеп шиша белүче, һәр вакытта да туганнарына ярдәм итәргә ашкынып торучы, олы күңелле кардәшләре итеп күрәләр. Менә аларның котлау юллары. Кадерле безнең. Ягымлы язларга ям истәргә теләгәндәй, табигатьнең шушы матур мизгелендә 60 ел элек дөньяга килеп, әти-әниебезне, барлык туганнарны сөендергәнсең. Бүген дә син безнең һәммәбезгә гел шатлык иләшеп торасың. Күпме юллар үтелгән бу җирдә, күпме еллар күңел аша узган. 60 шатлы олы бер юл, гомер. Инде сиңа бүген 60 тулган. Күпме җырлар җырланган бу җирдә, һәр берсенә нинди хисләр сыйган. 60 төрле көйдән торган җыр ул, гомер. Инде сиңа бүген 60 тулган. Үтеләсе юллар тагы да шәп. Кайсы ошый? Әйдә, сайла гына. 60 шатлы яңа юллар дәшә. Сиңа әле бары 60 кына. Җырланасы җырлар бигрәк матур. Асыл ирләр җырлап яши гомерендә. 60 көйдән торган яңа җыр, җырлыйсы бар. Сиңа әле бары 60 кына. Шушы еллар дәвамында сайлаган һөнәренә тугры булган, хезмәтенә зур җаваплылык белән караган кешеләр артык күп очрамый. Син булдыклы һәм эш сөючән ир-егет. Гаиләңдә булган татулыкка, бердәмлеккә, хатының, балаларың белән бәхетле генә тормыш итүегезгә дә сыкланып һәм шатланып яшибез. Һәм алдагы көннәрегезне дә гел бәхет куанышлар, якты өметләр генә билеп торсыннар иде. Өегез бусагасыннан кайгы хәсрәт җилләре бер кайчан да исеп керә алмасыннар. Сөекле кешебез. Ямлы язлар бүген котлый сине. Бүләк итә матур көннәрен, бәхет белән үтсен гомерләрең, котлы булсын туган көннәрең. Борчылма син һәр юлларыңда каршылыклар килеп чыксалар. Җирдә сине изелеп яратучы якын кешеләрең булсалар. Менә шундый җылы, олы мәхәббәт белән сугарылган теләкләрне сезгә Махмуд Абдулхакович якыннарыгыз җиткерәләр. Аларның теләкләренә без дә кушылабыз һәм алда сезне 60 төрле бәхет көтсен дип теләп калабыз. Картаябыз инде димәгез,
ömür deyip küymegіз Balalarını kütterişip, anıqlarını üstürüşüp Yaşagız yaratılıp sıyıp Partayırga vakit yok diye Babay. Ha? Sen işlerge jıynasın mı bugün? Emin işleyim babay. İş mi ne bu? İş irten saat 4'te başlana. Korkdayasın babay. He? Zeretkin bitedi. Arutalusuz işlegensiz Al yal bilmişe yaşagensiz Yaşlık ütkenin sizmegensiz Ömür ütkenin küremegensiz Qartayağız indi demegiz Ömür deyip küymegiz Balalarını kütterişip, anıqlarını üstürüşüp Yaşagız yaratılıp sıyıp Qartayırga vakit yok deyip Yaşagız yaratılıp sıyıp Qartayırga vakit yok deyip Siz bulğanğa dünyalar matur Siz bulğanğa yemli tanatur Yaşagız seni biz yaşlardan Görüp hürmet duyup yaratur Partayağız indi demegiz Ömür deyip küymegiz Balalarını kütterişip, anıqlarını üstürüşüp Yaşagız yaratılıp sıyıp Partayırga vakit yok deyip Yaşagız yaratılıp sıyıp Partayırga vakit yok deyip Arutalusuz işlegensiz Al yal bilmişe yaşagensiz Yaşlık ütkenin sizmegensiz Ömür ütkenin küremegensiz Hey! Partayağız indi demegiz Ömür deyip küymegiz Balalarını kütterişip, anıqlarını üstürüşüp Yaşagız yaratılıp sıyıp Partayırga vakit yok deyip Partayağız indi demegiz Ömür deyip küymegiz Balalarını kütterişip, anıqlarını üstürüşüp Yaşagız yaratılıp sıyıp Partayırga vakit yok deyip Yaşagız yaratılıp sıyıp Partayırga vakit yok deyip